Илсия, әтиегезнең тазалыгы ничек дигән. Узган елны концертта нәрсәдер күңел тулып китеп, бик елашып сөйләшеп утырган идек әти турында. Уфада шул истә калган. Әти китте. Илсия, мәтрүшкәләр дип аталган җырны башкаруыгызны үтенеп сорыйм. Кире какмассыз дип уйлыйм дигән. Рәхмәт. Илсия, Илсия, халык сине бик сөя дигән. Шундый матур, мин буларның берсендә ташламыйм, җыеп барам. Мин әйтәм, берәр кайчан концертыма кешеләр бөтенләй йөрми башлагачтан шушларны булса да укып җуанып утырырмын дип. Менә сез инде үзенә күрә теге язасыз, Сез инде язасыз да теге бу шуның белән шул дип, сезнең өчен бер нәрсә түгел, минем өчен бик кадерле. Бик кадерле, биллаһи дип әйтәм, шуның өчен саклыйм мин аларны. Аннан соң миңа күп кенә сораулар язалар, менә без сиңа бүләкләр ташыйбыз, син кая куясың соң ул бүләкләреңне дип. Җыям. Үземнең квартирамның бәләкәй генә почмагында бер киштәләргә шулай ясап куйдым, музей кебек әйберәйме. Хәзер бер көнне монда кругом бөтенесе бизнес белән заниматься итә, утырдым да уйладым да, мин әйтәм, подожди. Әгәр дә берәр көнне музей ачсам, хотя бы үзенең нәрсә биргәне шушында тора микән дип кенә булса да тикшерергә шул кешеләрнең бөтенесе дә киләчәк бит инде ул музейга, әйме. 50 тәңкәдән генә билет бәясен ясасаң да, әле мин бетмим, әле тиз генә көтмәгез, Алла бирсә. Ярар, җәмәгать. Хәзер мин вообще булай теге крыйдан караганда гына акырып-бакырып йөри торган тиле-миле хатын кебек алай түгел инде. Алай түгел, мин тыныч, хәтта артык тыныч хәтта. Кичә Миякәдә концерт белән булдык. Шалтыраталар, монда коллегалар шалтыраталар. Иртәгә брат синең Уфа башлана икән дип. Йоклап булмый. Күңелдә көтәм, йоклап булмый. Иртәнге сәгать 4 булды, бөтен Уфа йоклый, йоклап булмый. Аптырагач ачып куйдым телевизорны. Бер чит ил җырчысының концерты бара. Матур инде. Матур шукынчыклар матурда ясыйлар да инде. Шулай шыгырым тулы зал утыра, матур күлмәген киеп чыгып бастым да, чәчләре оча, җырлый. Һәм беләсезме, Уфа бер тәмле урыны бар. Менә җырлый да, яме туктап кала. Һәм шул туктаган җиреннән шул сүзләрне зал үзе җырлап бетерә әкрен генә. Менә шундый рәхәт күңелдә белсәгез теге хатын өчен. Мин әйтәм, җырчы кеше өчен моннан да югары ләззәтләнү ноктасы булырга мөмкин түгел, әйме? Аннан соң искә төште. Подожди, мин әйтәм, иртәгә Уфа бит. Нүжәли шушы эшләп булмас икән инде. Бәләкәй генә бер эксперимент ясап карыйсы килә. Мин җырлыйм. Әгәр дә таныш булса, бик авыр булмаса, минем белән бергәләп дәвам итеп карарсыз әле. Мин генәме? Шулай. Ялгышка.